Урамда 25 градус салкын, ләкин безгә бик кайнар, чөнки без бүген Теләче районы егетләрен төшерергә кайттык. Кызлар, бу тапшыру сезгә бигрәк тә ошаячак, шуңа күрә безнең белән булыгыз. Безнең беренче ноктабыз ул Баландыш авылы. Сезнең белән мин Айгөл Тимер, Идел яшьләр журналы, мин авылда калам проектының яңа чыгарылышы. Киттек. Карагыз, без кимдә кунакта? Ай-яй. Зәңгәр күзле сылукай, ясириктең йөрәгемне, матуркай, китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Сез аны күпләрегез танып белә торгандыр инде. Бу җырчы Галимов псевдоним астында чыгыш ясаучы Данил. Ничек син авыл белән сәхнә тормышын бергә бәйләп бара аласың? Мин дә кичкенәдән сәхнәдә һәм кичкенәдән сәхнәдә шушы авылда торып, сәхнәләрдә чыгыш ясап, мин ияләштем дисәң дә була. Димәк, син инде кичкенәдән җырлыйсың, аймы? Кичкенәдән җырлыйм. Хәзер менә синең ничегрәк графигың дип әйтик инде. Авылда син күбрәк мейле чыгыш ясаулармы, яисә син чыгыш ясасың да сразу авылга кайтасыңмы? Ничегрәк синең хәзерге, күбрәк авылдамы син, өйдәме? Әйе, мин күбрәк авылда, чөнки авыл ул минем өчен көч чыганага. Авылда мин үземә көч җыям, яңа илһам килә, авылда күбрәк. Данил, ул бит әле бер эш, әйме синең җырга мәхәббәтең булу, икенчесе менә син хәзер үзең җырлар чыгарасың, әйме анда командада эшлисең, җырлар чыгарасың. Менә бу бит әле үзенә бик күп шундый көч тә, анда ниндидер финанс якны да таләп итә. Ансын ничек кыюлыгың җитеп, менә үзең җырчы буларак җырлар чыгара башладың? Беренче җырымны мин 16 яшьтә яздым. Үзең яздың, әйме? Менә как раз ай матуркай җырын. Үзем беренче тапкыр гитарада уйнарга өйрәнеп, ул вакытта мин Казан педагогия коллеҗында укыйдым. Беренче, икенче курс. Музыка буенча әйме? Юк. Без аңа кайтырабыз. Мин Казан педагогия коллеҗында вообще музыка белән бәйле факультетта укымадым. Әйдә, мин угадаю, урыслар әйтмешли. Син бер кызга үлеп гашыйк булдың да, шушы җырымны яздың. Бәлки, шулай булгандыр инде. Анда кызлар күп иде. Менә шунда беренче җырың, аннары ничек син аны чыгардың? Ничә яшь иде менә теге язудан соң җыр чыкканчы күпме вакыт узды? Менә әйтеп үткәнчә, гитарада уйнап матуркай җырын мин яздым. Дагы баштык припев, баштык кушымта барлыкка килде. Һәм инде уйлап торам, мен әйтәм, матур килеп чыга бит. Как раз ул вакытта социаль шелтерләрдә үземнең иҗатымны транслировать итә башлаган идем дип әйтик. Каверлар яздырып, кешеләрдән җылы кайта башлагач, мен үземә дә күңелле була башлады. Һәм менә шулай итеп матуркай җырын язып, интернет шелтерләрендә аранжировщик табып, шуңа язып, ул минем иң ошсызлы аранжировкалы, иң ошсызлы запислы дип әйтик, иң ошсызлы җырга чыкты. Һәм ул кешеләрнең күңелләрендә ниндидер җылылык уятты һәм бик күпләре яратып алдылар. Менә мин үзем дә менә бу җәй көне менә машинада үлеп бетеп синең җырыңны тыңлаган. Шундый яраттым мин ул җырны. Шакыра, мин синең фанатың дияргә була. Приятно. Дуслар, Данил әле ул сәхнәдә җырлап, балалар укытып кына калмый, ул чын авыл тормышы да алып бара. Әйдәгез киттек бергә аның терлекләрен карыйбыз. Рәхмәт. Данил, әйт әле, ничә баш терлегегез бар? Общий санаганда 9. 9, әйме? Бу сыерлар һәм 7 сыер, аяк. 7 сыер, 2 үгез бузау. Моны инде әниең савып, сөтне сдавать итәсездер инде, әйме? Нәкъ шулай. Менә монда берәкәй бузау да бар. Исем кушмадыгар, кстати. Комментарийларга языгыз, нинди исем кушарга була. Бу тапшыру өчен генә видео түгел, әйме? Бу чынлап та Данилның көндәлек эше. Иртә белән, кич белән. Бу минем VIP фанатларым дип әйтсәк тә була инде. Без аны әле бәлки сезнең дә сторисларында күргәнегез бармы? Улалар белән сөйләшеп, җырлап. Җырлап. Мин җырлап бирәм дә, алар күбрәк сөт бирәләр.
сырларыгыздын көп иттереп сүт бирүүн телесеңиз, Галимовдун Ну, жырларын шакырыңыз. кабылсаңыз, или Шақырыңыз, жырларын бек кыйбатка үйретер. сүтүгүз кыйбатка түшөт деген эми. Иә. Демек, сенің битинде музыкаль билимиң булмаган, эми сен ничек оннары мына музыка өлкөсүнө вообще кирип кеттиң? Жырлый башладың анда Илнатның командасында. Онда ничек кирип кеттиң сен? Әкренлеп опыт жеп деп ойлаймын енді мен шулай жырлар яздырып, көп шараларда шығыш жасап, барыбір опыт жыйла бит енді, тәжірибе жыйла. Һәм әлі ол 2 ел элек кенә булды. Миңа Илнат Ринат шалтыратты дагын. Кой әле Данилдай, сен мотор жырлар чыгара башлаганың икән бит ди. Әйдә әле безнең группага киләсең килмәйме дип. Мен 2 секунд ойладым. Киләм әйтәм. Чөнки мин Илнат Фархуллинның кичкенәдән фанаты дип әйтсәк тә була. Аның жырлары мин әле ул группада эшләгәндә дәген күп тыңлый идем инде аны. Һәм минем башка эстрада артистларына барасы килмә. Бары тик әгәр дә барсам шул Илнат Фархуллинга. Шулай итеп үзенең предложениесе буенча бардым инде. Данил, төп белемең буенча син хәзер кем булып чыктың? Ниһаять бу сораудан яңгырады. Бу шокка калдырмаса күбезне мин физик культура бүлегендә укыдым. 4 ел буе шунда белем алдым. Получается, минем иҗаттагын, спорттагын бик өлгер дип әйтим. Аннары син хәзер бит әле заочныйда укыйсың дип беләм мин. Ансы да спорт белән бәйлеме? Юк, вот ансы спорт белән бәйле түгел, чөнки вот Казан педагогия күлиятында спорт факультетында укыганда безнең күлияткә укытучы килде Гөлнар Габидуллина, җырчы, эстрада җырчысы дип әйтик. Һәм шуның вокал дәресләренә мин йөри башлап, шунда ул миңа әйткән иде, әгәр дәген үзеңнең талантыңны тагын да ачасың килсә, югары белем уку йортына керергә миңа киңәш итте. Мин икедә уйламадым инде, мин вообще нәрсә әйтәләр, шунда барам. Шуны шәп йөрисең. Мин армияга барып кайтканнан соң, укуны бетердем дә мин спорт бүлеген. Сразу икенче көнне армияга китеп бардым. Армияга кайтканнан соң Казан мәдәният институтына кирдем. Һәм хәзерге вакытта шунда укыйм. Бигрәк кызык күренде, күп кырлы шәхес син. Югары уку йортына керү генә түгел, мин төп специалистым буенча көрәш түгәрәк алып барам балаларның. Монда үзегезнең авылда? Үзебезнең авылда. Балалар бармы соң, йөриләрме? Аллага шөкер, балалар йөриләр, призлы урыннар яулыйлар. Призлы урыннар яулагач, димәк, мин дә генә үземнең эшемне күрсәтәм дигән. Ай-ай, зәңгәр күзле сулукай, әсер иттең йөрәгемне, матуркай, китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Ай-ай, зәңгәр күзле сулукай, әсер иттең йөрәгемне, матуркай, китмисең уйларымнан, нишләргә? Куркам ялгышлык эшләргә. Безнең икенче героебыз Боланды шаулы егете Илсаф Тимербаев. Илсаф, сәлам. Сәлам, хәерле көннәр. Ничек хәлләрең? Аллага шөкер, рәхмәт бик зур. Үзең белән таныштырып үтсәң иде безне. Үзем турында нәрсә әйтә алам? Син әйткәнчә, Илсаф Тимербаев, Боланды шаулы егете, 26 яшь. Шушы авылда туып үстем, шушы авылда яшим һәм бүгенге көндә дә хезмәт итәм авылыбыз өчен. Сен бит инде безне клубка килдек, син клуб мөдире булып торасың. Ничек бу өлкәгә кирип киттең? Мин инде иҗат өлкәсендә кичкенә вакыттан, бала чактан шушы сәхнәләрдә чыгыш ясап үстек. Һәм инде бу өлкәгә эшкә килеп керүемнең тарихы шулайрак. Әйткәнемчә, гел концертларда катнашып килә идем һәм шушы концертларның берсендә 4нче курста белем алганда университетта авылга кайткач бәйрәмдә чыгыш ясарга инде авылыбыз җирлеге башлыгы чакырып алды да, Илсаф менә шулай безнең завклуб урынына бушый. Әйдә менә син барыбер шушы тирәдә йөрисең инде, бер кая да читтә йөрмисең. Әйдә сине чакырасыбыз килә диде. Мин озакта уйлап тормадым, чөнки инде 4нче курс барыбер эш эзләячәксең 4нче курсны тәмамлагач. Ярар, мин әйтәм, ләкин мин әле укып бетермәгән бит. Ярар, әйдә укып бетерерсең, шунда параллельно алып барырсың, аннары укып бетергәч ныклап эшли башларсың диде дә. Аны инде район җитәкчелеге дә безнең кабул итте ул фикерне, чыннан да син барыбер сәхнәдә йөрисең дип шулай иттереп, әле диплом алмаган килеш 2021 елның 13 апреленнән мин шушы эштә эшли башладым.
Менә әйтәле, син бит инде менә Казанда укыйсың, шундый шәһәргә гашыйк идеңме, әмма һәм синең планнарың бар идеме гомумән авылга кайтырга, или бу сиңа шундый теге кинәт кенә килгән предложение дип әйтик инде булып, әмма син теге уйланып калдыңмы? Юк, минем авылга кайту буенча гомумән уйламадым, чөнки инде ул минем электән шушы авыл белән бәйләгән идем тормышымны, һәм Казанга китү, уку ул инде менә шушы кирәк булганга гына дип әйтик, диплом өчен генә дисәк тә була. Чөнки мин инде электән үземне авылда күз алдына китерәем һәм 4 ел Казанга барып укыган дәвердә дә нинди генә ял көне килеп чыкмасын, мин авылда идем инде, чөнки теге кайбер вакытта паралар отменяться итәргә мөмкин бит инде, ул вакытта уже кичтән берәр машина табып, әле үзебез рульдә йөрми идек, попутка белән авылга кайтып китә идек. Һәм хәтта теге менә хәзердә мин игътибар итәм, яшьләр уже, мәсәлән, якшәмбе көн икән, обедта уже шәһәргә китә башлар. Бездә андай әйбер юк иде. Җомга көнне уку булмаса, четверг кичтән кайта идек дә без. Понедельник иртәнге 8-гә парага булса, иртәнге 6-да торып, попутка табып, шулай иттереп китә идек. Шуңа күрә һәр вакыт авылда идем, хәтта теге Казанда вакытта да күңел гел авылга тартып торды инде. Аңлашылды. Менә Илсаф, синең нинди графигың ничегрәк, менә нәрсәләр белән, менә син көн дәврендә нинди эшләр белән шөгыльләнәсең? Теге график дигәндә рәсми график ул бар. Дөресен генә әйткәндә, ләкин шәхсән минем өчен ул юк диярлек дәрәҗәдә, мин аңа игътибар да иткәнем юк. Син иртәдән кичкә кадәр шушында эштә инде, дөресен генә әйткәндә. Монда дип бу бинада гына утыру түгел инде безнең эш, әлбәттә. Бу бинада ул төп эшләр башкарыла, шушы авылдагы эшләр, авылдагы бәйрәмнәр. Ләкин аннан тышта без район мәдәният йортында төрле чараларда катнашабыз, районда үткәрелгән төрле чараларда катнашабыз. Күпчелек инде чараларда катнашып, чаралар үткәреп үтә, алар арасында төрле кагаз эшләре, документ эшләре дә бар. Эш сәгатенә карап торган юк, булган кадәр, мәсәлән, миңа теге хәтта өйдә әзрәк тик тора башлыйм икән, мин инде туктале төшеп берәр нәрсә эшлийме әле дип чыгып китәм дә өйдән, шушында төшеп кайбер вакытларда дөресен генә әйткәндә төнге 1-дә, 2-дә, 3-тә, хәтта иң соң кайтканым эштән шушыннан сәгать иртәнге 4 иде минем кайтканда. Ай-ай, син эшеңне димәк бик яратасың, әйе? Аллага шөкер. Ә менә яшьләр хәзер клубка чыгамы сезнең менә авылда? Чыгалар, Аллага шөкер. Теге мин аны башкалар сораганда да әйтәм, ул ничектер безнең авылда инде мин килгәч, бәлки үземнең яшь булуы да шулай тәэсир иткәндер. Безнең авылга күрше авылларда килә башлады, яшьләр үзара аралашып, менә шушында җыела башладылар безнең клубка инде. Яшьләр чыгалар, йөриләр, Аллага шөкер, ләкин әлбәттә кызганычка каршы елдан-ел бу күренеш авырлаша, чөнки авылда яшьләр сирәгәя. Алай да әле ничек тә булса инде яшьләрне кызыксындырырга тырышабыз. Илсаф, нәрсәсе кызык? Син бит белемең буенча мәдәният өлкәсе кешесе түгел, әйме? Чыннан да белем буенча, югары белем буенча мин инде Казан дәүләт аграр университетында белем алдым, ләкин аңа килеп эләгүемнең дә тарихы инде кызыклы дип әйтергә кирәк. Кайбер кеше уйларга мөмкин, нишләп ул аграрныйда укыганда хәзер клубка килеп кергән соң әле дип инде. Мин инде кичкенәдән бу өлкәгә кызыгып йөргәч, уйлаган идем башта театр көллиятенә укырга керергә, анда да чакырулар килгән иде заманында, ләкин ул вакытта инде әзрәк кечерәк дип авылда калдырдылар әти-әниләр, 10-11дә укырсың дип. Инде 10-11гә укыргач, Казан мәдәният университетына керү өчен кайбер кыенлыклар тууы аркасында инде мин ул вакытта безнең аграр университетында Роберт абый бар иде, мәрхүм. Роберт абыйның Тургай театрына кызыгып инде мен әйтәм, туктале, аграрныйга барыйм, бу анда да безнең бу иҗат өлкәсе югары дәрәҗәдә дип, шунда барып кердем һәм студент елларында да шушы өлкәдә йөрдем, иҗат тирәсендә йөрдек. Тракторга утырып, анда комбайннарда йөрергә теләк, уянмыймсың? Барыбер аның буенча да укыгачтың. Дөресен генә әйткәндә юк, ничектер миңа ул өлкәгә, иҗатка электән тартылгач, бу техника өлкәсе ничектер читтә, ләкин авыл тирәсендә яшәгәч барыбер инде пишәнен дә чабасың, тракторга да утырган бар, андый эшләрне белән мавыгабыз, ләкин тирәнтен шушы өлкәгә керергә кызыккан юк. Хәтта әле менә шушы өлкәгә укып
мәдәният йортына кергәч, миңа инде тәкъдимнәр дә булган, нишләп син белемең буенча аграрныйда укып, монда эшләп йөрисең дип. Ну, мин әйтәм, менә үземне шушы өлкәдә таптым дип аңлаттым инде кешеләргә. Илсаф, син бит әле бер җырчы командасында да, менә аның турында да сөйләп китсәң инде безгә. Теге мин үзем шундый кеше, әйткәнемчә, тик торырга яратмыйм, тик әз генә тик тора башласам, берәр кая чыгарга тырышам. Һәм менә бу өлкәдә дә эшләгәндә, кай вакытта нәрсәдер җитеп бетми шикелле. Һәм инде Төнге 3-кә кадәр утырулар сиңа җитми. Җитми. Һәм инде шуңа күрә менә бу сезонда без инде эшли башладык Ришат Фазлыахметов командасында, аның төркемендә гастрольләрдә дә йөрибез. Башта инде уйлаган идем, бәлки бу эштән китәсе булыр, әгәр дә анда чыгып китсәм, дөрес аңламаслар дип, ләкин җитәкчелек белән сөйләшкәч инде без аңлаштык. Аларның да җибәрәселәре килмәде. Мине туктый, син эшеңне яхшы алып барасың. Әйдә, бар гастрольләреңә дә, аннан буш вакытыңда эшләрсең, син өлгерерсең дип уйлыйбыз диделәр дә. Эшләп кара, әгәр дә өлгермәсәң, үзең сайларсың диделәр инде. Мин бер ай эшләп карагач, алар да карап тордылар читтән. Илсаф, син өлгерәсең, әйдә икесен дә алып бар дип, менә шулай хәзер монда да, гастрольләрдә дә, бөтен җиргә дә өлгерәбез, Аллага шөкер. Менә син гастрольләрдә йөргәндә, клубта мәсәлән инде бәйрәм, концерт булырга тиеш, тиеме. Менә ул чакта ничек син выкручиваешься? Һәм алар бит инде тукта, Илсаф әле анда концертта йөри дип әйтә. Монда туктап тормый. Менә син андый очракларда нәрсә эшлисең? Чыннан да халык беренче вакытта мин гастрольләргә китәм дигәч, ул минем үземә дә күпмедер шок булган иде. Теге авылда халык минем шулай китә дигәч, нишләрбез икән, Илсаф китмә инде дип, миңа теге апалар хәтта килеп, Илсаф тукта китмә әле син дигәннәр иде. Мин үзем дә инде мәдәният йорты тик торыр микән дип уйлагаем. Ләкин безнең мәдәният йортына, Аллага шөкер, бер кайчан да тик торганы юк. Алай гына да түгел, бездә үтүче чаралар, алар күпмедер күләмдә зурлыгы, масштабы белән аерылып та торалар һәм тирә-яктагы авыл районнарны да җәлеп итәләр. Бер генә чараның да үтми калганы юк. Аллага шөкер, әле теге календарь бәйрәмнәр дип әйтәбез, 8 март, 23 февральләр алар үткәрелә. Аннан тышта чаралар, Аллага шөкер, бик күп. Һәм инде халык та йөри, актив катнаша дип әйтергә кирәк. Аның өчен инде безнең авылдагы халыкка, үз эшчәннәребезгә рәхмәт. Илсафның без хәзер һөнәри кызыксынуларын белеп бетердек, һәм менә шундый шәхси темага да күчәсе килә. Сиңа 26 яшь, син әле өйләнмәгән. Сине менә бу өлкәдә ничегрәк? Син өйләнергә җыенасыңмы, әле йөрәгең бушмы? Йөрәгем буш, Бу сорау инде соңгы бер 2-3 елда минем өчен иң актуаль, кая барсаң да яңгырый торган сорау, туйтыра торган сорау дөресен генә әйткәндә. Мин инде андый ул сорауга һәр вакыт Аллаһ насыйп иткән сәгате белән дим. Чөнки инде аны эзләп тә йөреп булмый, ләкин теге Аллаһ насыйп иткән сәгате белән дип үзең дә кул кушырып утырып булмый шулай бит. Ләкин үзем инде авылда төпләнгәч, авылда үземнең яраткан эшем булгач, барбер дә күпмедер күләмдә шушы авылга кайтырдай тормыш иптәше дип әйтим, эзлим һәм кызганычка каршы бүгенге көндә менә авылда егетләрнең калмавының сәбәбе ул менә авылда торып яшәрдәй риза булган кыз табуы иң четерекле сорау. Чөнки хәтта авылга кайтып инде төпләнгән егетләр дә тормыш коргач Казанга күченеп китәләр һәм теге сәт түгел сөйләшә башлагач мин әзрәк аралашкач, кешенең дә вакытын алмаска, үземнекендә дип әйтик, ул сорау яңгырый, син авылга кайтыр идеңме? Күпчелеге очракта юк дигәч, ярар. Дуслар, без менә Илсафның никадәр авыл җанлы икәнен күрәбез, һәм сезнең арагызда шундый авыл җанлы кызлар булса, безгә языгыз, без сезне Илсаф белән таныштырачакбыз. Без хәзерге вакытта Теләче районының Үзәк авылында һәм мәктәпкә Артур белән танышырга килдек. Артур, сәлам. Барыгызга да хәерле көннәр. Артур, үзең белән таныштырып кит әле. Син мәктәптә кем булып эшлисең? Мәктәптә завуч булып эшлим. Бу должностьта әле беренче ел гына, сентябрьдән эшли башладым. Элек укыттым, хәзер дә генә укытам. Аны хәдәр теге сәгать буенча, аны хәдәр күп түгел. Нинди фәннәрдән син укытасың? Мин үзем математика, алгебра, теория вероятности, статистики, физика укытам, информатикадан бар әле. Менә Артур, синең кичкенә чактан укытучы буларга теләгең бар идеме? Дисәм ялган булыр. 11нче сыйныфка җиткәч, бик озак уйлап утыргач, үзем бик каты авылны яратам.
шуңа күрә алда перспектива эзләп, нинди эш табып була икән дип үзем мәктәпне искә алдым. Мәктәптә минем икенче әтием бар дисәгез була инде. Ул минем директор, минем өчен минем йөрәгемдә бик зур урын алып тора торган кеше. Шуңа күрә мин үзем киләчәктә укытучы булам дип, мәктәпкә кайтам дип уйладым да, укып чыгып, Аллага шөкер, монда. Демәк, сине ниндидер бер директор образы дип әйтгәндә, шушы профессияга, шушы һөнәргә алып кирип киткән дип әйтсәк тә була, мәхәббәтне уяткан дисәң дә. Чыннан да бар кешенең бит инде үзенең, ничек әйтим, идеал булса, идеал, бер тигез менә шул кеше белән буласы килә дип, мин күз алдымда шул идеал булып, чыннан да киләчәктә укытучыга түгел, аның кебек бик зур шәхес директорына менеп җитермен дип уйлыйм инде. Менә һәм бу теләгең нәрсәсе кызык, бу теләгең синең нәкъ менә авылда калу теләге белән бәйле, менә синең авылны ярату каян ул шулай ук. Менә гомумән дә шәһәрдә калам дигән уй булмадымы? Юк, ничек әйтим, бөтен әйбер гаиләдән килә бит инде ул. Әти-әни тәрбиясе белән шулай туганнарны яратып, әти-әнине үз туган җиреңне бит инде 11нче сыйныфка җиткәч тә китәсе килми. Аңлыйсың, укырга кирәк икән, ләкин Казанда бер айдан соң туйдым, туган җирләргә тарта бит инде. Шуңа күрә, белмим, авылсыз торып булмый. Монда бит инде хас ошыдаган икенче бит инде. Артур, карале, менә без сиңа кадәрге геройбыз белән сөйләшкәндә, Илсаф исемле егет, сен беләсеңдер, һәм ул әйтә, менә мин дә өйләнер идем ди, ләкин менә чынлапта кызлар белән аралашканнан соң сорау бирәсең аларга, авылда калырга ризамы син? Алар риза түгелләр ди. Син яшь булуыңа карамастан, син инде өйләнгән кеше, әти кеше, менә синең хатының белән андый арагызда шундый сөйләшү булдымы? Һәм ул шундый теләп, анда кайтам, син кая барасың шунда дип әйтеп кайттымы, яисә ниндидер каршылыклар да булдымы? Беләсең, шундый кызык тема. Хатын, Лиана исемле, Лиана миңа әйтә, никакой авыл ди, үзе бит инде шәһәрдә торды, Азнакайда бит. Бардым әби белән бабайга, карап торам Азнакайга. Әйтәм, шул зур авыл бит инде ул, әйтәм. Ничек, әйтәм, син авылга кайтасы килми? Юк, кайтмыйм, тегесе монсы. Хәзер бит инде бар мужик кеше булырга тиеш, әзрәк үз характерын күрсәтеп кайтасың. Предложение ясадым, никахны, туйны. Мин сызга китсен соң инде, булды, бетте. Аллага шөкер, монда теләчене үзеннән уялдык бит инде. Теге елны кызыбыз туды, бик шат. Хәзер инде бер юригне әйтеп караган, әйтәм, шәһәрдә әйтәм, квартира алабыз. Тилегә шикелле карап куйды. Юк, димәк, шәһәргә бармыйм ди. Шуңа күрә кешенең фикерен үзгәртеп була. Ул бит башта аны күреп, алырга кирәк, тыйып карарга кирәк. Аннары соң ул белничә хәзер теге сравнениесе булгач, чагыштырып карый ала. Авылны ярата башлый, ничә дә. Ирен яраткач, авылын да ярата. Безнең геройларыбыз бүген шундый иҗади кешеләр иде, һәм менә синең иҗат белән мөнәсәбәтләрең ничегрәк? Беләсезме, бөтен укытучы бик иҗади кеше, ләкин укытучылыктан тыш алсам да, үзем бик каты биюне яратам. 9нчы сыйныфта булганда минем иң беренче теләк хореография юнәлеше белән китергә. Ләкин инде ничинде? Җибәрмәделәр мине. Бер дә укымыйм. Барыбер укытучы профессиясе бик иҗади. Укытучылар бийде, җырлыйдаган, без коллективдан аралашып үзебезнең ансамбльләр бар, гармонда уйныйлар. Бик ничек әйтим, разносторонний кешеләр. Шул. Демәк, син инде бию белән бәйләмичә тормышыңны, шулай менә ничектер үзеннән үзе укытучылык эшенә чыгып әйтергә дә була. Син үкенгән чакларың буламы? Ничек мин китмәдем икән дип. Или хәзердә анда бәлки ничектер киләчәктә дә планнарың бардыр бию белән бәйле. Бөтен кеше үз вакытында кайчандыр үкенәдер инде, уйланып ятасың бит инде. Булай булса ничек булыр иде икән? Мин нишләрим? Бәлки мин миллионер булырмын, бии дип инде. Мен анда уйлар вакытлары белән килә чыннан да. Ләкин биюне ташламадым. Шулай ук биеп йөрим. Теләче районда безнең Калфак дигән бик
профессиональ десем деген ялган болмас. Бию коллективі бар. Бізге енді халық исемі деген берілдер ретінде. Шол концерттарда катнашабыз, бийбиз. Мен думаю, проблемалар жоқ. Артур, сен үзең дә яшь кеше һәм балаларны укытасың. Буыннар арасындагы ойырма сизеләме? Бұл сұрауға жауап беруге бик ауыр. Шыннан дагы хәзерге балаларга караганда өзіне еш болғанда чагыштырасың бит инде. Һәм шул чагыштырган вакытта әйтеп була, шыннан дагы айырыла. Хәзерге балаларга бик актив булырга кирәк. Син дәрескә килеп, видео урок куеп, мәсәлән, китаптан гына укып алай булмый. Укытучы актив, бик дәрестә биеп йөрмәсән, аларның үз Игътибарын җәлеп булмыймы? Шыннан дагы ул яктан авырак. Беренче вакытта, чөнки опыт дигән сүз бар бит инде безнең, опыт нарабатывается со временем дигәндә. Беренче ел авыр, ләкин кызык. Ул үз-үзеңә ниндидер вызов шикелле бит инде. Шуннан үзең кыза башлыйсың, шул балалар белән бер теленкәдә кайнап утырасың бит инде. Кич белән җыеласың, мероприятиялар, консультациялар, олимпиадалар бит инде. Алай эшләгәндә, шуннан да эшләп була. Үзенең теләген булмаса инде, булмый. Ләкин кызганычка каршы, намысын әйтмичә дигән булмый инде. Хәзер тәрбиязрәк, икенчерәк. Иң мөһим әйбер ул гаиләдән килергә тиеш бит инде. Хәзер балалар белән эшләү түгел, әти-әниләр белән эшләргә авыррак. Менә бу әле барыбер ничектер авылда у яктан тәрбия яхшырактыр әле, шәһәрләрдә бу бигрәк тә инде каты сизелә. Мәсәлән, менә дәресләрдә анда торып, синең белән капма-каршы анда сүзгә килүче шундый укучылар буламы һәм ул очрактан нәрсә эшлисең? Или алар барыбер әле субординация булып, ничектер үзләрен кулда тотарга тырышалармы? Да, беләсезме? Бер җирдә әйтсәң, икенче җиргә бик тиз барып җитә бит. Шуңа күрә балаларның әзрәк куркуы бар. Монда һәрбер кеше бер-берсенә туган шикелле бит инде. Шуңа күрә балалар әле субординация яклары, ул якларын бер сынап карыйлар инде аларда. Сынап карыйлар, талашып та алабыз инде, ләкин ансыз кызык булмас бит инде. Шәһәрдә чыннан да одногруппниклар шалтыратышабыз, сөйләшәбез. Бик характер ягыннан төрле балалар бар инде. Ләкин алар белән эшләргә. Менә син үзеңнең балаңның, кызыңның укытучы булуын теләр идеңме? Гаиләдә ике укытучы булса, ул бик авыр. Шуңа күрә Башка яктан китүен теләр идеңме? Булай шуннан карасам, кая тели, шунда җибәрәчәкмен. Бию турында сөйләгән идем, бар йөрәктә калды. 9-дан китәм дисә, китсен. 1-дан китәм дисә, китсен. Үз совет беріп қарамын, тыңласа, тыңламаса, аны гомере бит. Аны яшисе була. Шуңа күрә аңа решать. Дуслар, беләсезме, безнең геройларның барысында нәрсә берләштерә? Алар яшь, дәртле, актив. Алар үз авылларын, иҗатны һәм үз һөнәрләрен яраталар. Тапшыруыбыз җырлы һәм җылы булды. Баландыш һәм Үзәк авыллары безнең күңелебезне яулады. Сезгә дә ошагандыр дип ышанып калабыз. Тапшыруыбыз шуның белән ахырга якынлашты. Сезнең белән мин Айгөл Тимер иде. Сау булашабыз. Киттек без Казанга.